Басма матбугатка язылу компаниясы үзенең хәл иткеч фазасына керде. Әле һәркемнең язылып, ел дәвамында газет-журналны өйгә алдырып уку мөмкинлеге бар. Тираж мәсьәләсе дә елдан-ел әһәмиятен югалтмый. Бер яктан кеше мәгълүматны интернеттан алуга күчә, икенче яктан матбугат укучыга вакытында барып җитмәй. Көнендә килмәгәч, буяу исе килеп тормагач, аны яздыруның ни кызыгы калсын. Мөхәррирләр сәбәпне почтаның тотрыклы эшләмәвендә күрә, атнасына 2-3 көн генә ачыла торган бүлекләр бар. 5 авылга бер почтальон, 5 бөртек газетаны көн саен ник илтеп йөрсен. Шәһәрләргә исә килсәк, монда киосклар җитмәй. Бу чиракта нишләргә? Биектау районының Өбрә авылы. Казаннан 30 чакрымлык юл, кечкенә авыл, 150 кеше яши. Бу авылда почта юк. Безгә атнага бер тапкыр шимбә көнне китереп бирәләр газетларны. Җыеп. Ул күрше авылдан җиреп районда эшли. Өбрәгә күрше авылдан бер почтальон килеп йөри. Заманында почта бүлекчәсе начальнигы алмашынып, аннан соң авылларда бу почтальоннарга хезмәт хакын кисеп бетергәннән соң халык гәҗит укудан туктады. Бүген көндә Өбрәдә 6-8 йорт гәзит алар. Барыбер теге утларга, газларга языласы бар почта бүлекчәсе кирәк инде ул. Һәм мондый почтасыз авыллар республикада шактый. Татарстанда 3100-дән артык торак пункт булса, почта бүлекчәләре бары 1200-дә генә оештырылган. Матбугатның тиражы төшүдә күпчелек очракта шуның белән бәйледер дип уйлыйм мин. Инде эштәлектән дә битәр. Эштәлек ягыннан бер газетада берсе-берсеннән калышмый, һәркем үзенең үзенчәлекле темаларны уйлап табарга тырыша, укучыга ярарга менә тарату мәсьәләсендә кыенлыклар бар. Республика буенча почта бүлекчәләренең ябылу яки почтальонсыз калган чиракларын инде беләбез. Бу турыда күп сөйләдек. 2 ел элек шул ук Биектау районының Казаклар авылында почта бүлекчәсенә йозаклар эленгән иде, ләкин Татарстан почтасында оптимизация, кыскарту һәм бүлекчәләр ябылу белән килешмиләр. Действительно, закрываются отделения почтовой связи. Почта бүлекчәләре ябылуы вакытлы эш. Бу бары персоналны сайлаганда гына була. Кайбер урыннарда 250-300 кеше яши. Җитәкчене сайлау авыр эш, бернинди оптимизация да юк. Татарстан почтасында мөхәррирләрнең дәвасы күп очракта нигезсез диләр. Мы тоже слышим о том, что Без почта начар эшли дигән сүзләрне ишетәбез, ләкин конкрет мисаллар сорагач, гаризаларын тикшерә башлагач, дәгъваларны күп булуын күрмибез. Дөресрәге бөтенләй күрмибез. Безгә фактура кирәк. Фактура исә мөхәррирләрдә. Безнең бүлекчәне ябалар диләр. Бу Арча районында Күпребаш авылыннан. Ябалар булмый, халык гәҗитләргә язылырга курка диләр. Шуннан соң калдырдылар, яңа елга хәтле әле калдырабыз дип яздылар. Өйне әйткәнем, шулай районны әйтмим, оят булыр. Аларга почтага барып карадыгызмы? Бик үҗәт хатын булып чыкты. Почтага барган, складка кергән, складта ята дип безнең тәтмидия канатласында чыга торган газета журналлар хәтта пачкаларда ачылмаган дигән. Почта бүген халыкка хат, газета ташучы гына түгел, ул азык-төлек, хуҗалык әйберләре дә сата. Вы сразу можете отправить посылку, вспомнить, что у вас дома кончилась килька, и купить тут же кильку. Почта бер хәл, ләкин газет мөхәррирләренең тагын баш бәләсе бар. Шәһәр киосклары. Соңгы елларда алар күзгә күренеп кимеде. 2 ел элек Россия элемтә министрлыгы киосклар буенча рейтинг төзү һәм газета-журналларны киоскларда сату буенча Татарстан 74-нче урынга тәгәрәгәнен күреп була. В Германии один киоск приходится на 696 жителей. Германиядә бер киоск 696 кешегә туры килә. Европага баргач, без заманча киосклар күрәбез. Бездә алар заманча түгел, 6 квадрат метрлы, Липецк, Воронежда 20 квадрат метр. Булган киоскларда да газеталар сәүдә киштәсенең бер өлешен генә алып тора. Менә шулай пахлева ашап, чәй эчеп, һәм кирәк икән шаурма ашап, һәм шул вакытта газеталарда сатып алырга мөмкин. Хәзер Казанда менә шушындый киосклар шактый һәм биредә татар газеталары да бар, дөрес күп түгел. Икенчесендә канцтоварлар, ашамлык, кофе белән бергә саталар. Казанда гына түгел, башка шәһәрләрдә дә киосклар аз. Без җирле хәбәрчеләребездән хәлне күзәтергә сорадык. Чаллы Союз печать җәмгыяте карамагында бүген 8 менә шушындый киоск калган. Әйтүләренә караганда аларның да яртысы башка төрле әйбер сата яки бөтенләй ябылган. Биредә 100дән артык газета журнал бар. Шулар арасында татар телендә без 8 газета һәм бердән-бер журнал күрәбез. Гәҗитләрне Түбән Камада Химиклар проспектында урнашкан әлеге киосктан сатып алырга була. Әйтүләренә караганда алар 10ннан артык һәм килгән көнне үк аларны сатып алып бетерәләр. Шунысы да игътибарга лаек. Әлеге киоскларда гәҗит журналлар белән бергә төрле ашамлыклар, сагызлар, ичемлекләр һәм башка тормыш кирәк ярагы да сатыла. Әлбәттә, бүген барлыгы 10 урам киоскы бар һәм аның яртысы шәхси кулларда. Менә без хәзер кеше күп йөри торган Үзәк сырхаухана янында басып торабыз. Монда шәхси куллардагы киоск урнашкан. Биредә төрле
товар сатыла, мәсәлән, монда кирәк яраклар, әмма 90% рус матбугаты алып тора, ди, һәм шуның 10% гына татар матбугаты. Без менә хәзер сорыйбыз, сатылмыйча калган газетлар кире кайтаралар диде. Скажите, пожалуйста, часто возвращают газеты? Очень редко. Хорошо берут газеты. Особенно на татарском языке хорошо берут. Көненә ничә кеше килә һәм күпме кеше ала? Мәсәлән, менә бу үзәктә, Совет районында, Киров районында күпме? Монда 200 кеше була, күбрәк, азрак. Газет сатудан файда аз ди киоск хуҗалары. Киосклар аз. Киосклар аз, ни өчен аз ул Казанда? Рентабельность предприятия на самом деле она Газета сатудан табышка керә. Европада киоскларга дотация бирелә. Анда плюрализм, фикер төрлелеге югары бәяләнә. Власти пока не занялись вот этим сектором. Безнең хакимият әлегә бу юнәлештә эшләми. Бу икътисади гына түгел, идеологик мәсьәлә. Менә Мәскәүдә хакимият 2000 киосклар төзеде һәм шәхси кулларга тапшырды. Анда төп шарт газета, журналлар сату. Чөнки заманча шәһәрне киоскларсыз күз алдына китереп булмый. Тагын бер хәл итү юлы Татпотребсоюз аша газеталар сату. Аларның менә шундый 186 автолавкасы бар. Бу Алексеевскийның Собакайка авылы. Сәүдә машинасы монда атнасына 2-3 тапкыр килә. Ә республика буенча автолавкалар 895 авылга чыгып сату итә икән. Газет журналларын гына салып барырга безнең мөмкинлегебез бар автолавкада. Шуңа күрә ул мәсьәләне төптәнрәк уйлап бетергә кирәк булачак. Аны киңәшләшеп, шулай ук авылда бит әле газетны, журналны алып баруына түгел, аны дөрестеп тапшырырга да кирәк. Шәһри Казан бу уңайдан яңа усул куллана, газетаны альтернатив тарату юлы. Әгәр дә мәсәлән, теге яки бу мәктәптә, балалар бакчасында 10 данәдән мәсәлән язылалар икән Шәһри Казанга, без аларга илтеп бирәбез. Моны берләшеп, ниндидер дәүләт дәрәҗәсенә күтәрелеп кенә хәл ителә торган сорау бу. Аны аерымына хәл итеп булмый, бигрәк тә киосклар. Бу уңайдан узган атнада Татмедиа җитәкчелеге газета баш мөхәррирләре белән очрашуда киосклар һәм башка альтернатив юл аша сату мөмкинлеге буенча тәкъдимнәрне Рөстәм Миннехановка җиткерәчәген әйтте. Велосипедом булмаганга усал идем мин. Хәзер менә үзгәрә башлыйм. Почтальон Печкин яңа велосипедта утырып хат ташыган кебек Татарстанга да үз велосипедын уйларга кирәклеге абачак. Азия Шаймарданов, Айсулу Нимаджанова, Илшат Аюпов, Филуза Химидуллина, Александр Лобанов, Гадел Миндубаев, Рамил Закиев һәм Ира Хабибуллин. Татарстан, Яңа Гасыр каналы.